Хөрмәтле мөслим, мөслимә кардәшләрем, барыгызны да иң хәерле сәламләү белән сәламлим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһы Тәгаләнең сезгә сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте ирешсен. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә кодрәт иясе. Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә безләрне тәрбияләп, карап, үстереп, Үзенең рәхмәтен безгә һәрдаим биреп торучы бер Раббыбызга, Аллаһы Тәгаләгә бездән әйтелгән хәмед сәнәләребез барып ирешсен. Аллаһның рәхмәте белән башларбыз без иманның нигезләрен аңлату белән, җәмәгать. Нәрсә соң ул иман? Иман ул, ышану. Һәрбер кеше бу җир йөзендә кемгәдер ышана, шулай бит? Иң әүвәл инде ышану үзебезгә, кеше буларак. Ышанабыз без якын тирәбезгә, ышанабыз без хәләл җефетләребезгә, ышанабыз без балаларыбызга, әти-әниләребезгә. Һәм ышану һәм күңелебез белән кемгәдер инану ул бик кирәкле әйбер. Һәм әгәр дә кешеләр арасында ниндидер бер ышану булмаса, инану булмаса, әлбәттә ки, үзенә күрә кеше белән элемтә төзергә дә авыр, аның белән ниндидер гамәлләр кылырга да һәм эш алып барырга да авыр булачак. Әмма без сезнең белән әйтербез, иң камил булган һәм иң әүвәл безнең күңелебездә, калебебездә булган ышану турыда, ул да исә, җәмәгать, безнең бер булган, хак булган Аллаһы Тәгалә карата ышану. Ул да исә иман яки иман байлыгы. Бервакыт Пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләм янына килә бер кеше һәм сорый, Әй Аллаһның илчесе! Әхбирни әнил иман, ди. Миңа иман турында хәбәр ит, ди. Нәрсә керә соң иманга, ди. Һәм Пәйгамбәребез, салләллаһу аләйһи вә сәлләм, дәвам итеп әйтә ошбу сорауга җавапны һәм әйтә, Әл-иману, иман ул, ди, Ән түминү биллаһи вә мәләикәтиһи вә күтүбиһи вә русулиһи вәл яумил ахир вәл кадри хайриһи вә шәрриһ. Иман ул, ди, Аллаһы Тәгаләгә ышану. Ул фәрештәләргә ышану. Ул расүлләргә ышану. Ул китапларга ышану. Кыямәт көненә һәм алтынчысы, тәкъдирнең һәм яхшысына, һәм яманы булсынмы, авыр булсынмы, барысы да ышану булып тора. Һәм менә бу инде иманның камиллеге, һәм менә бу инде безнең Аллаһы Тәгаләгә ышануыбыз, һәм үзебезне мөселман итеп атавыбызның менә шушы инде ул камиллеге булып тора кайчан без менә шул алты баганага ышанабыз, инанабыз, җәмәгать. Дөрестән дә. Әгәр дә без санап китәбез икән, һәм уйлап китәбез икән менә шушы Дәрәҗәләр турында, яки менә шушы баганалар турында, алар һәрберсе дә киң, һәм аларның һәрберсе турында без, иншалла, сөйләшеп китербез, әмма инануның һәм ышануның бер үзенчәлеге бар. Нинди үзенчәлеге соң ул? Үзенчәлеге шунда, менә шушы алты багананың күпчелеген без күрмибез бит. Раббыбызны булсынмы, фәрештәләрне яки пигамбәрләрне, яки кыямәт көнен, яки тәкъдирне без күрмибез. Әйе, ул безнең бара, үзенә күрә дәвам итә безнең көннәребез, әмма аларны без күрмибез. Һәм менә шунда инде безнең камиллек, кайчан без Раббыбызга ышандык һәм без имандык, инандык Раббыбызга, аны күрмичә. Ул бит зур камиллек. Әмма шуңа да карамастан, без аны калебебез белән Раббыбызны сизәбез, шулай бит? Менә исебезгә төшерик мәктәп вакытларын. Кайчан безгә бирәләр ниндидер бер эш яки имтиханда утырган вакытта, кайчан без андагы ниндидер бер язуларны, сорауларны җавап бирә алмагач яки искә төшмәгәч, без нәрсә эшлибез? Күңелебез белән, күңелебез белән ин кемнедер сорарга, яки күңелебез белән булыш, ярдәм ит, инде ач дип, тап дип, кемнәндер ялварабыз һәм сорыйбыз һәм кемгәдер өметләнәбез. Шунарга кайсын без күрмибез. Әмма без күңелебез белән сизәбез, бар кемдер. Бар ул Аллаһ Тәгалә. Бар ул шул, кайсысы ярдәм итүче. Бар ул шул, кайчан без хәтта менә юлда барган вакытта да безне саклап калучы, төрле юл һәлакәтеннән, төрле авырлыклардан. Һәм без аны сизәбез. Һәм менә шушы сизү инде ул, менә шушы калебебез белән Раббыбызны бар икәнлеген сизү, ул инде менә шушы иманыбызның бер өлеше булып тора, җәмәгать. Инде Аллаһ Тәгалә һәрбарчабызга да Раббыбызга бер дә шикләнмичә инанырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Кая гына булсак та, нәрсә генә эшләсәк тә, Раббыбызга ялварып, Анардан сорап, Аны күңелебез белән сизеп, Анардан шикләнмичә яшәргә Аллаһ Тәгалә һәрбарчабызга да насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, әшһәдү ән ла илаһә илля әнтә, әстәгъфирука ва әтүбу.